Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, озын-узак ялардан соң студиябызда сезне мин Роза Хабибуллина сәламлим. Алга таба кайбер темалар турында. Битараф булмаган шәһәрдәшләр һәм эшмәкәрләр игътибарына республикада социаль приютларга ярдәм күрсәтү максатыннан бергә булдырабыз проекты эшли. Үлемсез полк хәтер сагында быел да шәһәрдәшләр сугышта катнашкан, яу кырында ятып калган туганнарының истәлекле фотосурәтләре белән урамга чыга. Россиядә минималь хезмәт хокукын арттыру буенча закон проектын әзерләргә тиешләр. Республикада ноябрь айыннан бирле социаль приютларга ярдәм күрсәтү максатыннан бергә булдырабыз проекты эшли. Аны Дәүләт Советы депутатлары инициативасы буенча гамәлгә ашыралар. Әлеге проект ярдәмендә Асылташ социаль приюты 300 мең сум күләмендә акча җәлеп иткән. Әмма бинаны ремонтлау планын башкарып чыгар өчен 3-4 тапкыр күбрәк акча кирәк. Хәзер кунак бүлмәсендә ремонт 20%-ка тәмам, әлегә пластик тәрәзәләр генә урнаштырылган. Өйдәге җылылык хөкем сөрсен өчен эшлисе эшләр байтак әле. Линолеумны алмаштырырга, түшәмнәрне төзекләндерергә, җиһазлар кайтарырга кирәк. Әлегә бүлмәдә балалар әти-әниләре һәм туганнары белән очраша. Әмма төзекләндерү тәмамлангач, кунак бүлмәсенең функциялары артачак. Родители на открытых стеллажах могут увидеть поделки своих детей. В зависимости от проблемы в семье, педагогами, психологами, специалистами по социальной работе будут проводиться консультирования, мастер-классы. Созданные комфортные условия дадут более высокий результат налаживания детско-родительских отношений. И, как следствие, ребенок быстрее вернется в родную семью. Кул эшләре бүлмәсен төзекләндерер өчен ярты миллион сум акча кирәк, биредә инде су үткәргәннәр. Майда хәйрияше ремонт ясаячак. Хәзер дәресләр өчен җиһазлар кирәк. Бүлмәне 2 зонага бүләчәкләр. Беренчесендә сабыйлар аш су серләренә төшенәчәк, икенчесендә тегү-чигүгә өйрәнәчәк. В приют поступают дети, которые не умеют не только ухаживать за собой, следить за собой, но и не имеют навыков простых, трудовых, бытовых навыков. Поэтому этот кабинет рукоделия домоводства будет создан для того, чтобы дети получили элементарные знания, умения, умели просчитывать меню, готовить, умели просчитывать средства. Киләчәктә ишек алдына брусчатка, спорт мәйданына йомшак материал җәяргә уйлыйлар. Приют хезмәткәрләре битараф булмаган шәһәрдәшләр һәм эшмәкәрләр ярдәменә өметләнә. Гүзәл Шихапова, Алексей Иванов, яңалыклар. Толпаннар уянды. Кама балалар медицина үзәгенә 9 баланы алып килгәннәр. Толпан кадалуның беренче очрагы 28 апрельдә теркәлгән. Аларның күбесенә толпан табигатьтә кадалган. Шәһәрдә зыян күргән кешеләр дә бар. Табиблар табигатькә чыкканда тиешенчә киенергә, соңыннан өс-башны тикшерергә киңәш итәләр. Ә тешләгән очракта медицина белгечләренә күренергә кирәк. Иң ышанычлысы толпанга каршы алдан вакцина ясату. Үлемсез полк быел да Чаллыдагы җиңү бәйрәменең бер төп өлеше булачак. Узган ел анда 50 меңгә якын кеше катнашкан булган. Үлемсез полк Азатлык мәйданыннан көндезге сәгать 3-тә кузгалып китәргә тиеш. Бу акциягә теләгән һәркем кушыла ала. Моның өчен сугышта катнашкан кешенең фотосурәтен ясатырга кирәк. Үлчәмнәр төрле булырга мөмкин. Туган томашалары булмаганда фронтовикның фотосын укучылар, студентлар күтәреп чыга. Хәзер мәктәпләрдә моңа әзерлек бара. Бу кеше Бөек Ватан сугышында катнашты. Ул миңа якын кеше түгел, безгә аның фотографиясын ветеран советы бирде. Шәһәрдә җиңү бәйрәме уңаеннан ветераннарны котлый башладылар. Төрле оешмалар, җәмәгать эшлекләре, укучылар, студентлар, депутатлар аларны өйләренә барып котлый. Наил Мәхтиев бер генә ветеран да онытылып калмаска тиеш дип белдерде. Игътибар сугыш елы балаларына, тол калган ветеран хатыннарына да булырга тиеш. Бу школ белән ветераннарга йөрмәгез, кеше көлдермәгез. Как переводится, я не знаю, переведете потом. Но смысл понятен. Поэтому у каждого коллектива есть, еще раз говорю, возможности еще раз поблагодарить наших участников войны. Их немного осталось, тружеников тыла. 20 майга кадәр Россиядә минималь хезмәт хакын арттыру буенча закон проектын әзерләргә тиешләр. Илнең премьер-министры Дмитрий Медведев кушуы буенча аның күләме яшәү минимумына тигез булырга тиеш. Бүген Татарстанда минималь хезмәт хакы 7500 сумны тәшкил итә. Яшәү минимумы исә бер кешегә 8108 сум туры килә. Эшли торганнар өчен 8657 сум. Аның күләмен һәр квартал саен республиканың министрлар кабинетында билгелиләр.
Түзіклендіру эшләре алып барылу сәбәпле бүгіннән 13 майга кадәр кайбер юллар ябыла. Әлегә бер полосада гына хәрәкәт итүне шиклиләр. Зәп бистәсенең тимер юлчылар урамында, Низамеддиновтан Комаров урамына кадәр арада һәм ике яклап Комаров урамыннан М7 трассасына һәм Йорчылы проспектына кадәр арада хәрәкәт бер полосада гына булачак. Иртән һәм кичен машиналар күп булу аркасында бөкеләр килеп чыгу ихтимал. Шуңа күрә маршрутны алданрак уйларга киңәш итәләр. Синоптиклар әйтүенчә, бүген кич белән 3 майның төнендә һәм көндез көньяк-көнчыгыштан искән җилнең көчәюе ихтималы бар. Көчәйгән вакытта җил секундына 15-16 метрга җитәчәк. Иртәгә яңгыр явачак диләр, урыны белән яшенләп. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы һава шартлары бозылганда электр чыбыкларыннан сакланырга, агачлар һәм реклама такталарыннан еракта йөрергә өнди. Алдагы көннәрдә бераз салкынайтырга тиеш. Бүгенге менә шулар, мин сезнең белән сау булашам, исән-имин булыгыз.